Киләсе ураза гаетен дә исәнлектә каршы алырга насыйп булсын. Кичә мөселман халкы бер-берсенә шундый теләкләр җиткерде. Изге бәйрәм ураза гаетен дин кардәшләребез мәчетләрдә вәгазь тыңлап, гает намазын укып үткәрде. Бикөле авылы халкы өчен быелгы бәйрәм аеруча истә калырлык булды. Яңа мәчеттә беренче ураза гаете үткәрелде. Бикөлеләрне бәйрәм белән котларга район һәм шәһәр башлыгы Наил Шарапов килде. 100 еллык мәчет янып килгә әйләнгәч тә Бикүле өстендә азан тавышы тынмады. Авыл халкы гает намазларын мәчет йортына җыелып укыды. 3 елдан соң Бикүле авылы өстендә моңлы азан тавышы яңгырый. Яңа мәчеттә беренче тапкыр ураза гаете үткәрү авыл халкы өчен олы сөенеч. Иртәдән үк моңлы азан тавышын ишетеп күңел дулкынлана. Авылның ылысы кешесе ураза гаетенә ашыга. Уразаларыбызны тоттык, әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шушы ураза тотканның соңында беренче яңа мәчеттә гает уку үзенә бер шатлык. Инде Раббым шушы мәчетләребездә шулай һәр вакытта җыелып, тулы булып, шушында гамәт гыйбадәтләр кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, я Раббым, һәр барча мөмин мөселман бәндәләргә. Укыган вакытта каша киләйек монда. Ибәрмиләр школдан. Шуңа иттереп Йөрәндеген. Әлхәмдүлилләһ бу галәмин хәзер. Иректә, гой вакытта килде укы. Һәр берсебезгә, менә яшьләребезгә нитәгә шунда татырга тырышабыз. Тарихтан инде генә үзгәрешләр булса да, Бикүле авылы халкы элек-электән динне саклап килде. Райондагы 100 еллык эш мәчетнең берсе нәкъ менә бу авылда булуы шул хакта сөйли. Ата-бабаларыбыздан калган динне саклау яшьләрнең изге бурычы. Onda şuşu bizim ata-analarımız bilip tutkan din elbette saklanıp kübrek saklanıp kalgandır deyip, bu oğulda kübrek saklanıp kalgandır deyip şanlısı ki de hem bu başka dini bizim tuğanlarımızda da bir zor misal olup tırsınıydı. Hem biz şuşu bizimizden kuldan dinimizde saklanıp, bedetlerimizden saklanıp, aramızda ötnek bitmeyece Tanrı ettirip, tanıştırıp birge yaşamayı nasip olsun. Bu meçhette oturucu Müslümanların, sizin izde varlık rayonumuz Müslümanların, varlık Müslüman tuğanlarımızla bu da beyramla tebrik edesim ki de İsa'nın sağlık dilesim ki de varlıkızda. Simalarımızga, bağlarımızga, oğlanlarımızga, varlık bizde bizimle birge yaşayan varlık Müslümanlarga hem başka millet halkına isenlik sağlık dilep şuşa namazlarımızın okusak hem o telelerimiz bizden turmuşka açsaydı, bizimle ruhuna bitsaydı. Ураза көндә мәчетләргә җыелып гает намазын, бәйрәм хутбәсен уку һәм вәгазь тыңлау иң саваплы күркәм гамәлләрдән санала. Вәгазь тыңлаганнан соң кояш чыгып ярты сәгать чамасы вакыт үткәннән соң гает намазы укылды. Биккыл авылы мәчетендә дә алма төшәрлек урын юк. Иртән иртүк биккылларны Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Фатih Сибагатуллин Аллаһ йортына килеп ураза гаете белән котлады. Мәчеткә халык шактый җыелган иде. Арада үсеп килүче буынның күп булуы күңелләрне сөендерә. Гает бәйрәменә алдан әзерләндем, киемнәремне алып куйдым. Иртә белән иртүк торып, гает бәйрәменә килдем. Минем гает бәйрәменә бик килеп килдем мин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, ар-рахманир-рахим, малики яумиддин, ияка нәгъбуду ва ияка настагин, ихдинас сиратал мустақим, сиратал лазина ан'амта алейһим, гайрил магдуби валад-даллин. Амин. Гает намазы укылып, бәйрәм хутбәсе тыңлаганнан соң, мәчеткә җыйналган халык бер-берсен, аннары якыннары һәм башкаларны бәйрәм белән тәбрик итә. Бу көнне туганнар, дуслар белән аралашу, бер-береңнең хәлен белешү саваплы гамәлләрдән санала.